Башкортстанның рухи мирасын тәшкил итүче, аның аянычлы язмышында төрле вакыйгаларны тасвирлаган, географик, тарихи мәгълүматларны туплаган, эчтәлеге ягыннан милләтнең көн күрешен, көндәлек тормышын сүрәтләгән татар илгизәр зыялыларның ярдәме белән ерак кыйтгаларга таралган, төрле чорларга караган, үзенчәлекле жанрларда язылган һәм күп төрле мәгълүматларга ия булган әсәрләр бихисап. Теге яки бу халыкның үткәне, тарихи географиясе, мәдәнияте, сәнгате, иҗтимагый һәм сәяси тормышының төрле өлкәләре хакында хикәя итү кебек. Әдәби ядкарларның әһәмияте бәяләп бетергесез дәрәҗәдә зур. Гасырларны тоташтыра торган, тарихи яктан шактый киң катламны биләгән, телдән телгә сөйләнеп килгән риваят легендалар, халык эпосы, милли мифология, юла поэзиясе билгеле бер традицияләр аша, күчемлек җепләре белән бер-берсенә нык бирегеп, бөек тарихыбыз чылбырын төзиләр дә инде. Yol günlərində mənə şəhərdən küp qoytalar bit indi. Yol zor yol üstü bit indi. Mında şirat. Mında şirat mənə monda xətli üzlərinin bidraların təgə tutub kitələr eymi? Ya kapron kanistrların tutub mənə şirat почти yolga xətli була mənə. Şuшы sunalarga indi. Халыкны хәтер, өмет һәм дөнья галәмәте яшәтә диләр. Башкортстанның көнбатыш ягында урнашкан Иске Кырмаш авылына җитәрәк, бүген дә кеше кара биетерлек мөгъҗизага тап буласың. Юлдан бер-ике адым читкә тайпылуың җитә, агачларның куе ябылдашы ышыгында сине сихри бер дөнья камап ала. Сандугачлар бу җирләргә юкка гына кунмаган. Надир чишмәсе турында Иске Кырмашта борынгыдан бер риваять яши. 1300 елларда, ягъни 14 гасыр башында ук авылда ислам динен таратып йөргән изгеләрдән саналган Надир атлы бер кеше вафат була. Мәрхүмне гүргә иңдергәндә җир астыннан изге чишмә ургылып чыга. Шул вакыттан бирле бу урынны Надир чишмәсе, аның кабрен Әүлия кабере дип халык тамгалап, бу изге җирләргә зиярат кыла башлый. 1954 елга хәтле халык шушы язуны укый алмаган. Әмма укый алмаган булса да барыбер ул риваять булып. Риваять булып халык теленнән буыннан буынга күчеп, шушы кабер гөл каралып, гөл пөхтә булып торган. Ул инде аның каберендә сары төстәге мрамор таш булган. Ул менә картлар сөйли, кояш яктыртканда ул лампочка кебек янып торадыр дип. Әкият кенә дияр идеңдә, әмма сүз җибен тартканда халыкның бай авыз иҗатына кирип урнашкан бу әдәби сурәтләүнең реаль фактик мәгълүмат белән тыгыз бәйләнештә булуы ачыклана. 1954 елда фәнни ачышларга сусаган Мәскәү, Ленинград галимнәре исламда изге саналган затларның борынгы каберләрен барлап чыгу максатыннан Иске Кырмашта да Надир чишмәсендә сакланган ташны тәфсилләп өйрәнәләр. Баксаң, халык сүзе хаклык сүзе икән. 600 елдан артык сакланып килгән ташта борынгы татар телендә авыл риваяте үтеренә хәтле туры китерелеп язылган булып чыга. 1342 ел бу әле Куликова сугышы әгәр дә булса, хәзер тарихчылар аны да бит инде төрлечә әйтәләр. 38 ел бар. Бу алтын урда чоры. Менә монда исбатлый менә шушы язулар, монда борынгы менә шушы татар халкының обалары шушында яшәгән. Юкка гына халыкта ата-баба байлыгы җиргә сеңә дип әйтмиләр шул. Халыкның хәрәкәте, күргән җиңү-җиңелүләре, кичергән көрәшләре, ныгыган рухы гасырлар гизеп телдән телгә күчеп, риваять легендаларга әверелеп барган. Һәм иң мөһиме, алардагы фактик дөреслекне хаклык бизмәненә куйганда тарихчыларның күпчелеге халык үзе белгән, инанган, ияләшкән фикерләрне хуплап чыга. Бу белемнәр ачылыр-ачылмас бүрләр генә түгел. Бу белемнәр күзне чагылдырлык тарихи хакыйкать. Элегректән Башкортстанның төньяк көнбатыш яклары тарихи ел язмаларга Агыйдел улусы дип кирип калган. Алтын Урданың Урал якларындагы бу биләмәләре турында хәтта Идегәй дастанында "Син дә булсаң чакмагыш, чакма чаккан чакмагыш" дип әйтелә бит.
Башкортстанның бүгенге Чакмагыш, Кушнаренко, Шишмә районнарындагы авылларның күбесе борынгы татар атамаларын, тарихи эзләрен әле дә саклап килә. Бүгенге көндә тарихчыларга Көнбатыш Урал якларында урта гасырлар башына караган археологик яктан мөһим булган 3 шәһәрчекнең булуы билгеле. Аның берсе Уфа территориясендә, икенчесе Бөре шәһәре янында урнашкан, өченчесе Чакмагыш районының Иске Калмаш җирлегендәге урта гасырлар башына караган тарихи һәйкәл Калатау шәһәре. Калатауның еракка сузылган ак таш белән түшәлгән борынгы кирмәннәрен күпме генә күзләсәң дә бүген ни аяныч күреп булмый. Әмма тарихи мәгълүматларга таянып, бар фантазияңны эшкә җиккәч, бу борынгы шәһәрчекнең нәкъ менә очлары күкләргә кизәнгән менә бу таулар өстендә урнашкан булганы аерым ачык күз алдына килә дә баса. Хыяллардан җиргә төшкәч, аяк астыңа текәлеп карасаң, реаль һәм бәһасез мирасны күреп була. Нет, это вот как раз и есть гончарная посуда. Это видно. То есть это не ранняя, не ранее средневековая. Это вот похоже на то, что булгарская вот эта гончарная посуда. Здесь мы видим остатки раскопа, которые не так давно были проведены. И здесь были раскопаны очень интересные срубные конструкции. То есть, которые включали в себя срубы, которые были вкопаны в грунт, в первоначальный вал и были забутованы вот камнями, которые вот здесь мы видим, это часть забутовки вот этой самой, и материковой глиной. Тем самым конструкция получалась не только высокая, но крепкая, устойчивая, да. То есть не только для стенобитных, но и даже для артиллерийских орудий, которые в это время стали появляться. То есть это одна из таких первоклассных крепостей. Калатау шәһәре 1924 елда галимнәр тарафыннан тарихи һәйкәлләр исемлегенә кертелгән. Беренче археологик экспедицияләр биредә узган гасырның урталарында ук үткәрелә башлый. Тау башында һәм итәгендә табылган әйберләр Болгар һәм Алтын Урда чорына караган хезмәт кораллары, очлыклар, кискечләр, тырмавычлар, шүлмәк, төрле савыт-саба кисәкләре, тимер сөяк, бизәнү әйберләре бу территорияның борынгы шәһәр биләмәсе булуын исбатлый. Мең еллар дәвамында бу изге якны кешеләр әкренләп үзләштергән. Биредә халык саны унлап түгел, йөзләрчә булып исәпләнгән булуын тарихчылар әле без тумаганчы ук ачыклый. Халыкның дәрәҗәсе, социаль хәле дә төрле була. Биредә олос бәкләре, хан варислары, әмирләр, бәкләр һәм дан казанган хәрбиләр, баһадирлар һәм башкаларының яшәве дә мәгълүм. Это городище было многослойным, то есть оно существовало с периода раннего Средневековья практически до 13-14 века. Причем в 13-14 веке укрепления этого городища были значительным образом перестроены. Не только было это место укреплено само по себе, но и люди его дополнительно очень сильно укрепили. Это бывает только в том случае, если это был центр какого-то серьезного владения. Не исключено, что это вот в татарской терминологии это какие-то тумены, то есть место, откуда собиралась 10-тысячная армия, то есть какое-то подразделение золотоордынское. Әле дә Явыз Иван гаскәрләре басып алганчы бу якларда 2 гасыр халык яшәмәгән дип исәпләүчеләр тыныч кына ятмый. Аларның кайберләре безнең тарихка гына түгел, безнең телгә тикле дәгъва белдерә. Әмма җин тузга язмаган мәгълүмат белән гади халыкның башын әйләндереп булса, галим галәмәне ялан кул белән генә җиңәрмен димә. Чөнки тарих фәнендә исбатланган тарих дигән төшенчә бар. Һәм бу төшенчәнең нигезен нәкъ менә археологик табылдыклар хасил итә. Камнеписные памятники. То есть все это говорит, что здесь жило социально престижное население. Здесь найдены некоторые фрагменты и гончарной керамики. Ну и на предмет средневековой истории здесь
раскопки велись, но не опубликованы, к сожалению. Поэтому археологи и историки мало знают про это место. Мусульманское земледельческое население здесь было не просто таким сельскохозяйственным, но здесь были и военно-административные центры, которые откуда руководили всей этой округой. Агыйдел шушма елгалары буенда урта гасырларда ук һәр вакыт кемдер яшәгән. Авыллар һәм кечкенә шәһәрләр гөрләп торган. Һәр авыл биләмәсендә 4-5 зират сакланган. Һәр берсендә дистәләгән татар телендә язылган борынгы ташлар әле дә сакланып килә. Көнбатыш Башкортстан белән Көнчыгыш Татарстанны берләштерүче бер компонент, бер халык, бер милләт формалашкан монда. Һәм бу дөньяны күпме генә имеш-мимешләр болгатмасын, аның суы тынычланып, юшкын утырганда татар халкы тарихының борынгы калын катламы ап-ачык күренә башлый. Әлбәттә, ул крепость шәһәрләр янында округа дип атала инде. Менә бу тирә-яктагы авыллар, аларда да менә Улы Мөхәммәд хан кешеләребез дип әйтә, әлбәттә, Улы Мөхәммәд Казан ханның күрүче әйме. Аннан соң кабер ташлары менә моннан еракта гына түгел. 14-нче гасырның Җәнибек хан вакытында кабер ташлары, шып-шын татарча язылган кабер ташлары бар. Ягъни бу мондагы тирәдә статуслы халыкта яшәгәнлеге күрсәтелә, ягъни дәүләт идарәсендә булган, төмән башлыгы, улус башлыгы, Казан ханның бер өлешенең башлыгы дип. Мына инде бу Кала тауының 3 нидән тора ул? Шордан тора бит, бит. Соңгы шоры мына Аксак Тимер белән Аксак Тимер Туктамыш сугышлары белән бәйле. Кала тау шәһәрчегенең дәһшәтле тарихы турында тирән, эчтәлекле фәнни нигезле материаллар барын, әмма алар бик аз санлы. Халык авызына пишет сугып булмый шул. Кала тау турында риваятләр бүгенге көнгә кадәр татар халкының авыз иҗатында бик яхшы сакланып килгән. Халык бу шәһәрнең соңгы көнен, соңгы сулышын да хәтерли. Аксак Тимернең илебез күгенә төшергән кан шәүләсе әле дә сискәндерә сыман. Ул Аксак Тимер дип сөйләмәй, Тимеркәй дип сөйләйләр. Тимеркәй дигән бер юлбасар, менә шушы Кала тауны алырга теләгән. Ул Кушнаренке ягыннан, теге түбән яктан килеп, шушыны алырга уйлаган, мына үткәрмәгәннәр. Һәр бер сугышчысына бу бирә, әмер бирә инде. Һәр бер сугышчыга 3 карашкы ясарга. Карашкы теге пугала инде, русча белән кеше шалган бер ясатты да, саламнан ясап, аны шушыларны күтәреп, төн уртасында тирәк куытлар ягалар да, булар бу якка таба килә башлыйлар шәһәргә керергә. Шушында монда торган бабайлар инде куркуга калалар, булар бик күп бит ниләр, булар башта әз күренгәннәре, бик күп төн уртасында бит инде пугала күрелгәсен, теге карашкылар күп күренгән. Менә шушылай итеп капканы ачканнар, шәһәрне монда алар шәһәрне бәреп кергәннәр, күп кенә халыкны кырганнар. Шуннан соң инде монда исән калган халыклар инде төшеп чакмашка утырган диләр, инде чакмаша уласта бит инде. Бу монда кан кыйлган, кеше күбелгән урыннан да яшәргә теләмәгәннәр дип сөйләйләр. Җир китәрдә ни калыр, җиреннән тайган ил калыр. Ил китәрдә ни калыр, ил киткәндә йорт калыр. Йорт китәрдә сөт калыр, ак күкрәктән сөт имгән сүзе татлы тел калыр. Тел китәрдә ни калыр, язганнан язган хат калыр, буында типкән кан калыр, буыннан буын чабылса ул чагында ни калыр, йорт урынында яу калыр. Моннан соң булган вакыйгалар утка май сипкәндәй, ирек сөйшән, бунтарь халыкка яңа дәрт, яңа көч, яңа куаныч китерми. Артка борылып карасаң, гасырларда ни күрик? Кыллык, тарлык, кимхурлык. Җимерелгән Кала тау әле озак еллар буе халык хәтерендә яши. Революцияга кадәр бу җирләрне Рәсәй патшасы Веригиннар нәселенә бүләк итә. Казан ханлыгын яулап алуда зур тырышлык күрсәткән нәсел борынгы һәйкәлне тармар итә. Каланың ак ташларын аяк астына сала, тегермәннәр салдыра, абзарлар төзетә.
Аксак Тимер гаскәре тезләндерә алмаган Кала тауны җир белән тигезли. Веригиннар утарыннан табылып, безнең көннәргә кадәр сакланып калган Кала тауының бердән-бер ташы бүген Башкортстан Республикасының Милли музеенда саклана. Соңгы вакытта монда нинди археологлар бар, Уфада, Казанда да, тирә-якта. Алар килеп шушында чыкканнар бuna. Юк, туктагыз, менә шибетем табылган әйберләрне менә җыеп бер урынга урнаштырсалар бит инде бу бит зур бер музей булыр иде, әйме? Тарихи музей булыр иде. Әмма бүгенге көндә менә бу мирас инде ул төрледән төрле якка сибелгән дип. Шулай дип аңладыммы инде? Ул таралган, бер нигә тупланмаган. Менә без шуның ичендә тырышабыз. 100 юл, 1000 хата. Кемнәр генә йөрми бу җирләрдә, кемнәр генә үз хокукларын дауламый. Бәхет эзләүчеләр дә, тәхет талаучылар да, шар сугып йөрүчеләр дә. Калатау шәһәрчегенең тарихи мәйданының 15% гына өйрәнелгән. Ә бит бу шын-шынлап телләргә сөйәл чыкканчы, сүзләрнең бәясе төшкәнче сөйләнә торган тарихыбыз. Уктай атылган, яшендәй яшнәгән җил кебек шаулаган бу тарихны вакытында быгаулап алмасаң, китек шүлмәк янында утырып калырсың. Алгы көпшәк кайдан тәгәрәсә, арты да шуннан тәгәри бит аның. Кала тауының шәүләсен, данын торгызырга ниятләгәннәрнең теләк омтылышлары әле дә сүнмәгән. Алар әле дә сәләтенчә, һәм мәйеленчә нәрсәдер эшли, тапканын урта казанга китереп сала. Кабак зур да, хакы да бит аның бер генә тиен түгел. Кирмәнне безнең әле бүгенге көндә 2 вариант бар. Моның үзенең өстендә безгә төзергә ярамай археологический не ул охраняемый зона дип атала инде. Берсе менә шушында, менә моннан 200 метр гына. Берсе ана ниләр бармы? Кайнар үскәннәренә таудан ай. Ул монда барыбер ерак түгел, асфальттан Уфа юлыннан киргә бик җайлы була. И бәләкәй горнолыжкада эшләсәк, үзен-үзе окупаемый да була. Чөнки ни белән генә музейный эшләр белән генә ул үзен-үзе аны бит тотарга да кирәк, финансы да кирәк. Халыкны да ни китерергә сәбәп була бит инде. Әмма теге кара казынучылар да монда йөри инде, әйме? Бей йөри инде, нишәтәбез аларны. Biz тыйган булабыз, көн-төн саклап ята булмый бит инде. Әмма бу менә дәүләт тарафыннан сакланса да, ниндидер теге саклану чаралары монда күрелмәгән. Аерым саклану чарасы күрелмәгән. Булай ана шул теге кара капатыл дип, шарын капатыл дип, аларга монда нинди эшләргә урын бар. Әйтегез, менә бу территория кемгә кызыклы бүгенге көндә? Бүгенге көндә ул шул районда яшәгән бүтән кешегә дә, даже бүтән Башкортстан өчен дә кызыклы. Чөнки мондый кирмәннәр булмаган бик башка җирдә. Бүген тарих язучылар күбәйде шул. Барысы да каләм чарлый. Шыны хагы шул. Җирле халыкның бәгыренә шырпы кадалырлык итеп вакыйгаларны теләгәнчә шәрхлиләр, теләгәнчә фараз итәләр, иргә вакка айыралар. Үз дөресен ятлаган бала кебек кемнедер гаеплиләр, кемнедер күккә күтәреп чияләр, хәтер дәфтәреннән җәһәт кенә сызып ташлыйлар. Арбаң бер издән барса, атка җиңел дә юк шул. Халыкның күзен каплап ялгыш юлдан җибәрүчеләр бездә җитәрлек. Игәү кем кулында, шул аны ныгытып үткенли дә. Акылга сай савыт чүпрә сыман күпереп ташыганда, нәрсә кыйратып буласың? Әмма бер кайчан да җитәрмен дип ашыкма. Дәртә арасы ни әйтер бит аның. Ни кадәр безгә бүген менә алтын урда чорына караган материалларны, мондагы әйберләрне күрсәтү мөһим. Әлбәттә мөһим ул, чөнки нәрсәдән кызык? Менә теге милләт тарихы гына дип түгел, аның тел үзенчәлеге. Әйтик, менә мондагы табылган таш шул хәтле матур әдәби татар телендә. Язылган. Ул вакыттан ук 14нче гасырдан ук без телебезнең тарихын күрә алабыз. Шулай бит. Аннан соң ул бит ташларны ясый белүче кирәк, ул тимер әйберләрне ясый белүче кирәк, әйме? Әлбәттә дәүләт структурасы булганы крепостьне бит булай гына төзеп булмый, илдә дә авыл төзей алмый, әйме? Ягъни бу сәяси тарих, мәдәни тарих, тел тарих һәр яклап теге гыйлем бит ул методик төрле яклап ашала. Шуңа күрә без әлбәттә ашалабыз. Менә бигрәк тә эпиграфик материаллар хәзер күп өйрәнелә һәм алар да күрсәтә инде бу
җирлектә яшәгән халыкның иң әзеннән тел белән маркировать итеп була, менә ул яктан күрсәтеп була. Әлбәттә, бу Алтын Урданың теге үзәк җирләре булмаса да, шулай да Идел Урал татарларының формалашкан үзәкләренең берсе. Шуңа күрә ул безнең өчен бик мөһим. Һәм әлбәттә, бу тарихны җирле төбәк өйрәнүчеләр белән, профессионал тарихчылар өйрәнеп, Алла бирсә, киләчәктә язылачак тарих. Кушнаренко авылларын барлап чыктым мин. Беренче, икенче, өченче перепислар буенча, менә шушы бүтән авылда да, безнең районда бер генә Утмурт авылы, шушы калган бүтән авылларда да иң беренче менә 300 ел, 315 анда нигә мишәрләр һәм ясашные татары. Biz үзебезнең кем икәнебезне беләбез. Һәркем үз тарихы белән кызыксынмаса, или җәвит үзенең тарихын белмәсә, аның алдагысы булмый бит. Без әбит яшьләргә алдагы буыннарга нәрсә калдырабыз? Шушларны язып калдырсак, берсе кызыксынмаса, берсе кызыксынмаса бит, алар дальше больше танышачаклар. Минем картәтәнең зираты сугыш вакытында булаш табылмаган иде. Шушыны зур кызы бик хәтерле иде ул. Зиратка менеп, менә кеше югы, ике генә кеше күмгән, шушлайрак баргач, менә кырыйдарак имән ши дип табып бирде. Шуннан инде мин инандым, табып булмаган әйбер юк икән дип. Шушыннан инде Демәк, эзләгән табар. Эзләгән табар сүздә юк. Әгәр инде без әлеге буын да табып алдагы буынга тапшырмасак, аяныч хәл инде ул. Бәрәкәтле туфрагы, җәүһәр ташы, көмеш суы, Башкортстанда гына түгел, Россия буенча үз хезмәте белән дан шөһрәт казанган Аблай авылының тормышы мул, җитешле кебек, әмма тамак туйгач йөрәк май, җан азык сорый башлый. Гомумән әйткәндә, чыганаклар баймы, чыганаклар бармы? Чыганаклар бар, без аларны ачып карарга тиеш. Менә мин инде гел әйтәм, җыелышканда иптәшләргә дә, тарихчыларга да, әле безнең авылда Оренбург, Петербург һәм Мәскәү архивларыннан кыен булса да әйтергә туры килә. Бер кош теле дә әле билгедә юк, информациядә юк. Шуның өчен әле эшләргә без инде шушындый зур авылгач тарихсыз була алмый дигән фикердәбез. Кыш кунган җирен эзләгән кебек, вакыты килеп терәлгәч, кеше дә үз тарихын күзли башлый. Бер-берсеннән өлге алып, Аблай халкы күп кенә нәсел шәҗәрәләрен төзеп, авыл тарихындагы ак тапларны инде каплаган. Габдуллиннар, Бухаяровлар, Кудаяровлар, Сакаевлар гаиләләренең ата-бабаларының нәсел чылбыры табылып ялганган, әмма күп кенә шәҗәрәләрнең иң тирәне 19 гасырга барып тоташа да шунда өзелеп киселеп кала. Аблай халкының иреп таралырга бу заманнарда үз ярларыннан чыккан 500 еллык тарихын исбатлап бирәсе килә. Бүгенге көндә версиялар бар, риваятлар. Күшем ханның оныклары 1548 елда килгән дигән кабатлап әйтәм, ассызыклап риваятлар турында сүз бара. Моның өчен инде без хәзер эшләр алып барабыз. Уфаның Зәки Вәлид исемендәге библиотека, Татарстанның Фәннәр академиясының Гаути Марҗани исемендәге тарих институты, Оренбург, Петербург һәм Мәскәү архивларында безнең хезмәткәрләр белән эш алып барыла. Бу инде нигезле, төпле, дәлилле туган авылның нигез тарихы булсын, нигезен табырга тырышабыз. Бер нәрсә дә кинәт кенә тумаган кебек, халык мөнәсәбәтендәге мондый сикреш әлбәттә электән туып, әзерләнеп, җитешеп өлгергән. Замана һәр яктан камаган очракта бер катлыраклар сүзгә кермичә иреп таралыр, акыллылар сәбәпләрнең очларын эзләр. Иманнарына ябышып яткан, үз карашларыннан бер качан да тайшынмас, баш бирмәс, горур сынмас, сыгылмас, буйсынмас халык үз сүзенә тугры булып калыр. Чөнки сандугачлар бу җирләрдә юкка гына сайрамый. Затлы нәсел дәвамчылары безнең дөньяга очраклы гына килеп чыкмаган шул. Моңа кире какмаслык зур бер дәлил бар. Халкыбызның гасырлар бизмәне белән үлчәнә торган бай тарихлы әдәби хәзинәсе 5нче йөзләргә үк барып тоташкан халык эпосы, милли мифология, юла поэзиясе кебек милли культураның зур бер юнәлешен тәшкил иткән үрнәкләре бар бит. Аларның күпмесе инде дәверләрдә югалып, онытылып, таштай уылып, суда юылып калгандыр. Бер халык та үз иҗатында башка халык әсәрләрен бигрәк тә бу күләмдә берничек тә саклап кала алмый һәм саклап калырга да тырышмаячак.
бу һәркемгә мәгълүм тарихи хакыйкать. Шуңа да бүген төрле чорларда, төрле язмышларга дучар ителгән, утны суны кичкән әлеге рухи мирасны безнең көннәргә кадәр килеп ирешелгәннәрен барлау, җыйнау, гыйльми нигездә тикшерү, өйрәнү һәм дә файдалануга кайтару халкыбызның иң мөкатдәс эш гамәлләренең берседер.